Шираттагы кытлау сәламе яңа мастак авылына аша. Бүген безнең кадерле кешебез, сеңелебез, апабыз, килендәшем Илмира Сабир кызы Батыршына матур туган көнен, юбилейлы гомер бәйрәмен каршылый. Аңа 45 яшь тула. Дип язганнар безнең тапшыруга якыннары Мәксут абый, тормыш иптәше Әлфия апа, уллары Марат, киленнәре Эльнара белән. Бүгенге юбиляршыбыз бигрәкләр дә шибәр, ут уйната торган ханым. Башларына кайгылар төшеп, аны тормыш өермәсе аяктан еш кына йыгытса да, ул үзенең эчендә әллә нинди аңлатып та бетерә алмаслык көч табып, алга атлый белә. Бүгенге көндә авыру кайнатасын карап, әтиебезгә хөрмәт-мәрхәмәт күрсәтеп авылда яши. Балалары өчен ул газиз әнкәй, туганнары өчен киң күңелле, ылы йөрәкле кардәш тә әле өстәгенә. Аның кулларыннан килмәгән эше дә юк. Йортта да, өйдә дә, бакчасында да ул таң калдырып пөхтәлек, матурлык ясый ала. Пешергән тәмле ризыклары аның телен йотарлык булып, табын артына күп дус туганнарны җыя. Бүген кадерле кешебезгә юбилей хөрмәтенә йөрәк төрләребездә булган рәхмәт сүзләре белән бер рәттән иң җылы теләкләребезне дә сезнең аркылы җиткерер идек. Кадерле кешебез безнең Илмирабыз, рәхмәт сиңа. Килгән чакта һәрберебезне якты йөз белән, кылач җәеп, өстәл тулы сый-нигъмәтләрең белән каршы аласың. Киләчәктә дә бер-беребезне шулай хөрмәтләп, вак-төякләрне дә уртак итә белеп, исәнлектә, саулыкта, җан тынычлыгы белән гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Балаларыңның бәхетләренә куанып, авыр чакта да, шатлыклы мизгелләрдә дә безнең барын онытмыйча гомер ит. Без сине барыбыз да бик нык яратабыз. Шын күңелдән тәбрик итәбез. Эшләрең гел уң булсын. Йөзең кояш, йөрәгең яшь, күзләрең көлеп торсын. Җәйләр сиңа шатлык алып килсен. Көзләр бирсен алтын сабырлык. Кышлар ныклык, язлар көч истәсен, яшь күңелле булып калырлык. Алга таба гомер юлларыңның бөтен ягы булсын түгәрәк. Шулай куанышып, шатланышып гомер итегәле бергәләп. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине шын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Кадерле Эльмира Сабировна, якыннарыгызның бар изге теләкләренә дә ихлас күңелдән кушылабыз. Бүләккә алар сайлаган матур җырны юллыйбыз. Янда булган якыннарың, яшәүләренең асыл мәгънәсен һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен килә гөл күрәсе тормышларның аяз күгән бәхетләргә киләләр терәсен. Сөйгән ярың, балаларың, кирәк сиңа дуслар, туганнарың, һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен килә гөл күрәсе тормышларның аяз күгән бәхетләргә киләләр терәсен. Бергә көннәр ямеле, бер табынында ашлар бигрәк тәмле, һәр вакытта якыннарның шат йөзләрен
бәхетләргә киләлә төрәсен. Тормышларның аяз түгел, бәхетләргә киләлә төрәсен. Бәхетләргә киләлә төрәсен. Илмира Сабир кызы Батыршинаны матур 45 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан Татарстан Республикасы Буа шәһәреннән якыннары абысы Рамил, тормыш иптәше Рузинә гаиләләре белән котлыйлар. Ачык йөзле, киң күңелле, һәрберебезнең кайгы-шатлыкларын уртаклашып, хәлләребезне белешеп, авыр вакытларда иң беренче килеп җитүче туганыбыз. Сиңа ниләр генә теләсәк тә аз булыр сыман. Ходай исәнлегеңнән айырмасын. Һаман да шулай көндәлек мәшәкатьләре белән дәртләнеп, һәр нәрсәдән тәм табып, тормышны сөеп яшәсәң иде. Без синең күңелеңнең бар дөньяны сыйдырырлык иркен, туган җанлы булуыңа, гаделлегеңә һәм шул ук вакытта гади булып калуыңа сокланабыз. Туган нигездә гомер итүче әтинең син төп таянышы, ышанышы дисәк тә ялгыш булмас. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Юбилейың көнендә әле тагын бик күп бәйрәмнәр каршы алырга насыйп булсын дип телибез. Гомерең бәхетле, бәхетләрең гомерле булсын. Төп йорт килене, мәгънәсе тирән, ул сирәк бәхет кемнәргә тигән. Сабырлар гына үткән сынауны, язмыш аларга кушучылап биргән. Киң күңеленә барысы сыйган, ачык йөзләре кояштай тулган, тәрәз төбендә яран гөлләре, шәйнек кайнаган, ризыгы уңган. Елмаю китми арган йөзеннән, сиздермәгәнен күрәм күзеннән. Менә кемнәргә мактау тиясе, аларга бүген медаль бирәсе. Туган йортымның капкасы ачык, бик эленмәгән, кайтып йөрибез. Җае чыкканда күрәсе килә, кәефе бармы, ансын белмибез. Көйлисең көйли, шәйлисең шәйли, тыпырдап тора, нишләргә белми. Мең рәхмәт сиңа, төп йорт килене. Яшәсәң иде, борчулар белми. Хөрмәтле Илмира Сабировна, матур теләкләрнең дәвамы буларак күркәм җыр да тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын.